Яшел үзәннең балалар сырхауханәсе. Менә бу 14 яшьлек кыз ай буе мәктәпкә йөрмим ди. Ноябрь башында авырый башлый. Туктый алмыйча йөткерә. Был очень сильный кашель. Бик нык йөткердем. Ютәл шул дәрәҗәдә көчле иде, сулыш алып булмый башлады. Кыз табибка киләм. Ул исә бу бума ютәл түгел микән дип шикләнә. Анализы әзер булгач, диагнозы раслана. Коклюш булып чыга. Недавно у меня здесь болело, когда я кашлял. А сейчас нет. Татарстан сырхауханәләренә аурулар охшаш билгеләр белән килә. Күбесе салкын тигән дип уйлый. Вообще все прививки делали, какие положено. Прививкалар ясатылган инде, әмма шир барыбер егарга мөмкиндер. Коклюш, бума ютәл, татарча, у кискен егышлы ауру. Күбрәк балалар арасында ишерей. Бигрәк тә бу бик кечкенә балалар арасында 1-2 айлык яшьтәге балалар арасында бигрәк тә ул авыр формасында үтәргә мөмкин. Ауруга каршы туру өчен иң әйбәт чара дип вакцина санала. Вот именно эту вакцину мы делаем деткам 4 раза. Она создает иммунитет от коклюша. Бума ютәлгә каршы прививканы балага 3 ай, 4 ай ярым һәм 6 айда 3 тапкыр рәттән ясыйлар. Шуннан соң аның әлеге йогышлы ширгә каршы иммунитеты формалаша. Недаром коклюш называют 100-дневным кашлем. Кече яшьтәге балаларга антибиотик биреп эзлегүне булдырмыйча калырга мөмкин, әмма бу бала йөткерүдән туктаячак дигән сүз түгел. Юктан гына бума ютәлне 100 көнлек йөткерү дип атамыйлар бит. Антибиотик ишеп авыруның таралуын киметергә мөмкин, тик ул тиз генә бетмәячәк. Бума ютәлнең төп билгесе ул иянәк формасында ютәл. Урысча әйткәндә приступообразный кашель. Менә бу иянәк йөткерү булганда бите баланың кызгара, хәтта зәңгәр төстә дә булырга мөмкин. Зок соламасы. Бума ютәл юктырганнан соң аның беренче билгеләре 7нче көнгә күренә башлый. Ауруның беренче атнасында ул ОРВИ симптомнарыннан аерылмый. Борынга тымау төшәргә мөмкин, кайчакта температура күтәрелә ди табиблар. Алаларда һәм яшүсмерләрдә бума ютәл башкача уза. Кешенең яше зуррак булган саен ауруның билгеләре дә азрак. Бердән-бер симптом озак вакытка сузылган йөткерү булырга мөмкин. Аның белән аурулар табибларга мөрәҗәгать итеп тә тормый ди белгечләр. Шир йыктырмауның бер юлы яңадан вакцина ясату. Татарстанда Роспотребнадзор тәкъдиме белән 6-7 яшьлек балаларга аны кабат ясый башлаганнар. Хәзергә 30 мең кешегә кадаганнар. У нас в республике зарегистрировано 1290 случаев коклюша. Бүгенге республиканың бума ютәлнең 1290 очрагы теркәлде. Шунысы бар, әлеге йыгышлы шир билгеле бер вакытта артып, билгеле бер вакытта кимиде. Узган атна белән чагыштырганда хәзер авыручылар 25%-ка азрак. Шул ук вакытта авыручылар арту ковид кимү белән бәйле ди табиблар. Коронавирус пандемиясе чорында ул башка авыруларны басып торды диләр. Хәзер исә алар кире кайта. Бума ютәл йоктыручылар да якынча 2017-18 елга авыручылар саны белән бер тирәдә тора икән. Рания Абдрахманова, Рамил Шайдуллин, Данил Филатов, Игорь Романов, Татьяна Каварина, Андрей Лопатников. Яңа гасыр каналы.